Башкалабызның Милли китапханәсендә туган телләр һәм Татарстан Республикасында халыклар бердәмлеге елына багышланган чаралар кысаларында этно-стартап форумы узды. Әлеге форум милли компонентлы халык кулланышы продукциясын җитештерү аша Россия халыклары мәдәниятен саклап калуга һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән. Иң мөһиме, яшь эшмәкәрләргә аларның инициативаларын ачыклау, ярдәм итү, алга этәрү буенча мәйданчык. Форум Казанда 18-35 яшьлек 100 катнашучыны җыйды. Катнашучылар бөтен Россиядән килгән. Этник проектларны Пермь крае, Мари-Эл, Мордовия, Удмурт Республикасы, Түбән Новгород, Оренбург, Ульян өлкәсе вәкилләре тәкъдим итте. 3 көн дәвам иткән форумда яшь эшмәкәрләр тренинглар һәм мастер-класслар үтте. Әйдәп баручы эшмәкәрләр белән аралашты. Әлеге проект Татарстан Республикасы яшьләр эшләре буенча министрлык ярдәме белән тормышка ашырыла. Этно-стартап форум проекты ул яшь төрле юнәлешләрдә милли проектларның авторларына бер шундый мәйданчык, бер яктан бер-берсе белән танышу. Чөнки алар һәрберсе проект авторлары гына түгел, алар стартаплар авторлары. Чөнки алар менә шул үзләренең булган идеяда эшмәкәрлек мөмкинлеген күрәләр. Һәм безнең максатыбыз менә шундый кызыклы, сыйфатлы проектларны бергә туплап, бер-берсе белән аралашу мөмкинлеген булдырырга, экспертларны чакырырга һәм инвесторларны чакырырга. Җыелыш форматында күзгә күз карап аралашу мөмкинлеге, теге онлайн форматта гына түгел, офлайн форматта. Иң яхшы товарлар республика көнендә шәһәрнең үзәк мәйданчыкларында тәкъдим ителде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.